кызлар, милләттәшләр, якын кардәшләр, ат кисәктән алып килдек сезгә, бүләк итеп кайнар сәламнәр. Андугачның моңнарын, Карлугачның җырларын, авылыбызның йомшак җилләрен сезгә бүләк итәбез. Сезнең җылы карашлардан, җаныбызга нур керсен, берләштерсен күңелләрне, таныш моңнар, яңа җырлар. Искә калсын бу очрашу, бер күрешү, бер гөмердер. Тагы бер сәлам сезгә, күңелле ял, хәерле көн. Хәзер җырга була бай партиясенә тарафыннан әзерләнгән бер күрешү, бер гөмер дип аталган концертыбызны башлыйбыз. Сез бүгенге концерттан барлык кайгыларыгызны, мәшәкатьләрегезне онытып, безнең белән бергә күңел ачып, рухи ял алырсыз дип телибез. Очрашу, ресемләр укымашчылары, улар сетеп музыкасы.
Моңнар кайтсын әле авылыма, тугай җыры белән үрелеп, киң урамнар гөрләп торсын әле, гармун тавышына күмелеп. Күңелләргә җырлар кирсен әле, гамсызлары бераз уйлансын, йөрәкләре моңга сусаганнар безнең белән кушылып йырласын. Җырлый Мөхәмәтнуров Зөлфәт. Күбәләктәй ұша яшьлек талпына канатлана, өлкәннәрдән үткән ялкын яшьләрдә кабатлана. Аякларга күз киярми, алар җиргә дә тими. Безнең Гөлфинә әнә ничек очкын чәчләрде бик. Сәхнәбез түрендә Солокай биюе, башкара Исмаева Гөлфинә. Каршы алыгыз.
көч кирәк. Ә кешегә һәр чак җылы сүз кирәк. Бер назлы сүз мең дарудан көчлерәк. Назлы сүзгә һәр кем мохтаж, түз йөрәк. Җырлар тынмыйк, җырлар утыйк, җыр күңелне җылыта. Әйдән, җырлап яшик дуслар, җыр дуслыкны ныгыта. Үзенең моңлы тавышы, матур җырлары белән Лидия Харисова сезнең каршыгызда. Сагынулар үзәм икән. Валия Султан сүзләре, Кадрия Абдуллина музыкасы. Каршы алыгыз. Sandığaşların havası sındırgan günlerimi, sınınan günlerge ışıktan ağır könlərimi. Sanıdığaşını kimsene, həllərini bilsene, şuna deyişaklarımda bula yem tapmayım könelime. Sana dolaşıma girsene, həllərini bilsene, şuna deyişaklarımda bula yem tapmayım könelime. Sağınılar üzeniken sağışlar, yürekli üzemi elle aşıdırlar yalgışlar. Jırlaşı sırılaşın, mağla güler tarasın, berekemege destili yalamın Юлай Хайруллин başım, jırlaşı sırılaşın, nazlamalar tarasın, berekemege destili yalamın Юлай Хайруллin başım. Yuvatım ağızlar yine, diline göz güneleme, mağlanırga kalganı bu deyip, üzüme göz üzegime. Sana dolaşır girsene, həllərini bilsene, berekemege destili yalamın Yulay Hayrullin başım. Sana dolaşır girsene, həllərini bilsene, könlümdə mırlar tolanan şılğan deyip kürsələnə. Könlümdə mırlar tolanan şılğan deyip kürsələnə, şılğan deyip kürsələnə. Bir күрешү, bir гөмер.
ышырап, бір күрешү, бір гөмер бит, күрешү көз яшырап, танымай узып китмәгез, туганнарны ышырап. Вакыт табып юлыңны бер, дус ишер туганнарга. Юл төшмәсә хәбәр җибәр, еракта торганнарга. Бер күрешү, бер гөмер бит, күрешү без яшырак. Танымай узып китмәгез, туганнарны ышырап. Бер күрешү, бер гөмер бит, күрешү без яшырак. Танымай узып китмәгез, туганнарны ышырап. Вакыт барса басылганна, шабып дөнья кулганна. Гөрләргә кергәч тапмабыз, күрешергә юлларны. Бер күрешү, бер гөмер бит, күрешик без яшырак. Танымай узып китмәгез, туганнарны ышырап. Бер күрешү, бер гөмер бит, күрешик без яшырак. Танымай узып китмәгез, туганнарны ышырап. Танымай узып китмәгез, туганнарны ышырап. Туганнарны ышырап. Хәзер инде сезнең алдыгызда Хайруллин Юлай үзенең шигырен укып китәр. Сез беләсез, быел Башкортстанның 100 еллыгына арналган шигырь. Рәхим итеп каршы алыгыз, пожалуйста. Башкортстанның 100 еллыгына арналган Лидия Галишанның Башкортстан дигән шигырен сөйләп күрсәтергә тәкъдим итегез. Башкортстан сиген үтү менән, туып үскән җиргә йетү менән, нур тулгандай була күңелдә, җыр тулгандай була күңелдә. Яшел бәрхәт төсле еркәй генәм, кызлар кулы төсле еркәй генәм. Иркәле бит талган күземде, иркәле бит арыган йөземде. Югереп сыгу менән паендарым, онытылды барлык кайгыларым. Күрү менән күген уралдым, күзләремә яшьтәр уралды. Уйнаклашып саба, ана, тойдар, уйга килә яугир улы тойдар. Илен улар тиккә һөймәгән, илен диеп юкка көймәгән. Башкортстан, безнең Бөркетстан, иркен курсып күпме бөркет ускан. Башкортстан, йөрәк кагышым, йөрһенмәһәм төшһен каргышым. Һинһез күңелем калай яшәһен, һинһез зиһенем калай яшәһен. Башка ердә башым йөрмәс, башка ергә башым иелмәс. Юк, кирәкме миңа ахвахтарым, аратырһын җәннәт оҗмахтарым. Башкортстан, туган төягем, һиндә ятһа ятһын һөягем. Рәхмәт. Ничә гасыр җир өстенә, татлы суым бәрәсен, таш чишмәкәй изге чишмәм, минем йөрәк, бәрәм син. Күпме кызлар килде сиңа, йөзендә күрде үзен, сөйләделәр сиңа гына яшерек, яшерин йөрәк серен.
Алкышлар белән сәхнәгә Сердәшләр фольклор төркемен чакырабыз. Җитәкчесе Харисова Лидия Галишан кызы. Каршы алыгызлар. Кунак булып килдек, дуслар, менә шундый шат белән. Кемнәр тели сезнең алга чыксын әйдә куанып. Дәртле җырым җырласын, куанып, дулкынланып. Сезнең өчен җырлай Нурмөхәмәтов Ришат, янәшәмдә булса якыннар. Римма Шакирова сүзләре, Эльза Хисамиева музыкасы. Dostlar kирәк авыр чакта, туган терәк тормышта. Чын дуслыкны, туганлыкны саклап яшәргә бергә. Тормыш матур яшәү рәхәт, якыннар турында. Авыр
Авыр шақта ярдан еткен Нурларын болса янда. Гөмерләр бит бары бер мизгел, кадерләрен кирәкләргә. Якыннарым янәшендә булу, үзенә кадәр дөньяга. Тормыш матур яшәү рәхәт, якыннарым булганда. Авыр чакта ярдан иткән Нурларын булса янда. Тормыш матур яшәү рәхәт, якыннарын булганда. Авыр чакта ярдан иткән Нурларын булса янда. Авыр чакта ярдан иткән Нурларын булса янда. Dostlarım bulsa yanda. Яшь вакытның гүзәл мизгелләре искә алып дуслар тагын бер яңгыратайык әле бу залларда кайтабызның яшьлек таңын. Үтте инде яшь вакытлар дип, уфтанырга дуслар ашыкмый. Сүнмәгән бит бездә сүрелмәгән, җир биюгә булган гашыклык. Безнең йөрәк әле һаман да яшь, онытмадык матур көйләрне, җырлайык әле өзек үзәкләрне. Булсын дуслар сагынып сөйләрлек. Сәхнәбез түренә Адыебай Илгираны чакырабыз. Яшьлеге күлмәге, Зифаны Гайба сүзләре һәм көе. Sandığın aslına tattım yaşlargenle gülmegen. Koluma aldım oyga kaldım dolaştı güngillerim. Yıllar ötken gülmegenle kinmegenmen de gibi. Yaratılgan şakılar bulgan silmegenmen de gibi. Yıllar ötken gülmegenle kinmegenmen de gibi. Yaratılgan şakılar bulgan silmegenmen de gibi. Kökmek yiyip arasında gülmegin sıymas indi. Şol gülmekte şaklarını koytarıp bulmaz indi. Gülmegin tamam idi, sin yanımda şak idi. Sin yanlarımda şak idi, bəxtlərin var idi. Gülmegin tamam idi, sin yanımda şak idi. Sin yanlarımda şak idi, bəxtlərim var idi. Yaşlık gülmekleri vardı, durmuş bizne aldadı. Gülmek alıştırgan yollar, bəxt bire olmadı. Yaşlık gülmekleri gizne isterlikке saklarız. Yaşlı yaratkan yollarını gönmerge unutmağız. Yaşlık gülmekleri gizne isterlikkke saklarız. Yaşlı yaratkan yollarını gönmerge
гомергә онытмабыз, яшьли яраткан ярларны гомергә онытмабыз. Büyüşünün itigi biyi şomara, büyüşüge söz etmeliyiz, biyi ıstara, biyeyde, biyigenli kursinler, baskan yerde ut çağara, bizden gülfine desinler, sahne bizden türüne, özünün biyu bilen İsmail ve gülfine şakrarız. Жыр кешенең шулашы, җырлый белү бик яхшы. Берәү җырлый эчендә, берәү җырлый төшендә, берәү күрүле тулганда, берәү эше булганда, кайберәүләр җырлыйлар савыт саблайганда. Берәү җырлый уялып, берәү җырлый куанып, берәү җырлый хис белән, берәү җырлый көч белән. Ничек кенә булса да, начар түгел моңаю. Җырлый алмаган кеше бәхетсездер могаен. Хәзер сәхнәдә Авыллар хәфлидә башкарылган җыр «Түгәрәк дөнья». Лидия Харисова сүзләре, Гүзәлия көе.
күннәрнең астында йөргән юлларыбыз сынауларны үткән чакта кулларда кулларыбыз эй бу дөнья бит ул түгәрәк көннәребез булсын бәйрәм бәйрәм мүбәрәк эй бу дөнья бит ул түгәрәк куанычлар белән шулай яшик бергәләп сөйгән ярлар дуслар белән балалар янәшәсендә балалар кирәк бу тормышта нигә эшләсәк тә эй бу дөнья бит ул түгәрәк көннәребез булсын бәйрәм бәйрәм мүбәрәк эй бу дөнья бит ул түгәрәк куанычлар белән шулай яшик бергәләп туганнар бар якыннар бар ярдәм кылган суларга әмма шулай бергә җайнәл тормыш юлын узарга эй бу дөнья бит ул түгәрәк көннәребез булсын бәйрәм бәйрәм мүбәрәк эй бу дөнья бит ул түгәрәк куанычлар белән шулай яшик бергәләп куанычлар белән шулай яшик бергәләп яшик бергәләп гөмерләр шулай уза күрәсен яктыртып тулган айысында йөзә яратам дип әйтүләре үзәкләренездә ярып ярып куйганыш көннәре җилдә туза уштан калар ничек шулса гөмерләр шулай уза ярып ярып куйганыш көннәре җилдә туза уштан калар ничек шулса гөмерләр шулай уза сүзләре серле күзгә суга йолдыз сибелгән яратам дип әйтүләре үзәкләренездә ярып ярып куйганыш көннәре җилдә туза уштан калар ничек шулса гөмерләр шулай уза күрешүдә мине юлытып шаян җиле чәчәк сүтәр җаным сөйгән ярым белән яшәүләргә ни җитәр ярым ярым
махаббат ничек шуласа, гөмерләр шулай уза, гөмерләр шулай уза. Hadi özgüne bizden artistlarımız, yalıtı alsın, ben özgüne sizni küldürüp küteyim hadi. Naziklerimiz de var, alıp keldim sizge. Mene bar avullarda şunday haller buladı ki, kızıkmanalar. Özümüzün avulda bulgan kızıkmanlarını söylep giten, mınsa bulgan hal. Bizden avulda bir ismi bile etmeyin de, falan deyip güneyten, falan iş bulsun. Alda şatırgan bir kişi bulgan, şunday, nık oldagan, bitirip oldagan, badirat oldagan şulay. Hazır bu yogan tutup bayanda koyup bilgen, bura yatkanlar. Ondan şu aşkış yanında bizden firma boyunda. Bundan тоже varadan bir şustraya kiler bizden olda kiter gibi etkende. Tege kelgende, onda şada benim vakit yok. Mene kurşu oldu aşkışta berengi şeyler durt bilen o vakitte durt kıyvat bulgandı. Onda şada vakit yok. Mene durt bilen berengi şeyler. Şuna vatızda bileyim deginde ketken. Şundan bular baltaların berip, vatızda tapkanlar bütünüsü. Bütünüsü aşkışta eyvallar dedi. Kurşu oldu 2 kilometre. Mene şimdi bulgan hal oldu bizde. Daha da bir mezak. Bu elektrik zamanda anekdot formasıydı. Arekom sekretarı vaktinde durgan bu hal. O arekom sekretarı birincisi anında bütün korkkanlar bitindi. Şimdi arayanga daştesi nakavyor. Şundan bir buna biri boyda yapka kelgende. Mene şurayı kabul etken buna. Mene benim irim gül solga yürüdü bitedi endi. Nık teyar falan halim kalmadı köşüm bitti bitedi. Siz şurasını kuru güzel. Mene de kazatırsı var bitedi. Şimdi ben bir hatımızda turisiye giyip koyduğum bir tane turistik türlü vakit gelgende bilgende. Şundan jarang men razberoys, men saparam, bunda bir çeşakman. Latna şundan üstelde tadı indi tegir. Ayaklar oblastdan hazır ne kirib etadi. Komissiyanın dedi. Şundan tizgine Türk Nurlanda papkasına atıp koygan portfeline. Şundan komissiya kelgen, iş bitken bu uyga koytkan. Uyga koytkanda portfelini üstüne asqa koygan şunda o'zi kirib ketgan bo'lmasin endi molay yuraydi buni molay. İnasına kelgende, inay akşa beradi kinolarga. Mening bir tiyindan akşam yo'q. Ana atayingdan so'radi bitadi. Shundan atishina kirgan, atay akşa beradi men kinolarga. Ana portfeldan yana olib bersam shunda akşa bardi bitadi. Shundan yani sinasi bitgan, yani portfelni ochgan, akşa izlabini orasini dedik turga ketan. Turgakni olib qarasa, turistik yerini aqradi. Bu turistikni ben 2 sutka izleyim. Sen ne portfelingde yurtasan deb aytayım. 2 sutka izleyim bu turistikni. Sen portfelingde yurtasan deb aytayım. Şunun fikirler. Bo'lgan endi shunday zamonlar. Shundan hozir bir minsa qiziq mazaqqa. Bir ovulda shunday ko'p balali aileler yaşayan endi. 10-15 bola endi bunda shunday. Bunlar bilgiçler aptıraydı, nişek bu hatlık bular, ana şuraya, olga keterler, bola boyunca. Şundan kelgenler, tikçere başlaganlar, bunun sirini düşüngenler. Akazı etse bu oğul yanından temir yolu zeyken. Gününde gitkenler, balkıdan bir boy zeyken, bu oğul yanı var, bütün oğulda sirinden buluk gereken, böyle bir afat oluyor. Altıra bütün düşünüyorlar, gitler, sonra gitler, bu açtı, Şeginler de şeginler köpek kendisi yaşındakiler işiter mi? Olsun ya da bir ne söyleyeyim de bir o güne kaldı. Mesela neyinde bir kabzayı hatırlatlanıp şehirkasına vargandı. Şehirkasına varganda atını 2. etajda vargandı şehirkası başka koygan balkon astına. İri kaçsa men senga balkondan turga şekirim de biz ikov qosabız deb aytadi. Yarar shundan bir zaman azvanok tege xotin yugurib borib erim qaytdi beshikni sab otib turadi. O'shani aytingizlar, tege yoqdan bek kuchli yomg'ir kelar. Men ani podyezdda kutib turaman deb aytadi. Bunday hollarda bo'lgan
Менә безгә поезд җылы сараргадыр. Поезд җылыбыз булса, залларыбыз тулы булыр иде. Рәхмәт, моңгыз өчен килгәнегез өчен. Туган авыл урамыннан. Туташ җирдән тора дөнья, сандугачлы авыл таңы. Yüce kıdı sihri nurda. Сәхнәбез түренә Зиятдинов Фәнил чакырабыз. Мизгилләр, Зөлфәт Мөхәмәтова сүзләре, Айдар Рәис музыкасы.
Искән җилдә шулай биим әллә, тугайдагы төрле чәчкәләр, туган илнең тере чәчкәседәй, башкорт кызы бии сәхнәдә. Канат җәеп очкан кошлар кебек, талпына ул күккә, биеккә. Исем китеп карап торамын мин, бу омтылыш, гаҗәп бу дәрткә. Башкорт биюе таппардак.
концертыбызны дәвам итәбез. Хәзер сезнең каршыгызга Адыева Илгираны чакырабыз. Сау булыгыз, ак каеннар. Әйләндем дә кул селтәдем, озакка каеннарга. Кайчан әле кире кайтам, туганнар авылына. Сау булыгыз, каеннар, әтиәне туганнар. Авылда көтсәм сорашулар, бергә җырлаган җырлар. Gitmez idim sizin yanam, әтиәне туганнар. Язмышымны юлларыма, алдан язып куйганнар. Сау булыгыз, каеннар, әтиәне туганнар. Авылда көтсәм сорашулар, бергә җырлаган җырлар. Yıllar bit tez ütədilər, ышанам мин аңа. Үтәйинде шуңа йыллар, сезнең белән булганга. Сау булыгыз, каеннар, әтиәне туганнар. Авылда көтсәм сорашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, каеннар, әтиәне туганнар. Авылда көтсәм сорашулар, бергә җырлаган җырлар. Бергә җырлаган җырлар. Килен булсын җырларга, синең моңнар таралсыннар, урманнарга, кырларга, яңгырамың еракларга, урамга, тирәкләргә. Арыган чакта яр булып син, кабатлан йөрәкләрдә. Сезнең өчен җырлый Зиятдинов Фәнил һәм Нурмөхәмәтов Ришат, Шиңгән чәчкәләр. Пожалей меня.
гармоныңны, сыздыр авыл көйләрен, җиздән булса көмеш шыңы, баса торган телләре. Уйна әйдә, бер җиткендер, басынкы күңелләрне, искә төшер яшьлектәге җырлы аулак өйләрне. Гармон, синең яңгырашың, җаннарның зилзиләсе, агла сыман уйнаганда, күңелнең моң чишмәсе. Музыкаль чыгыш, безнең алыштыргычыз, баянчыбыз, гармончыбыз Мөхәмәтнуров Зөлфәт. Сәхнәбезнең түрендә фольклор төркем, сердәшләрне чакырабыз. Каршы алыгыз, алкышлар белән.
Концертлар ничек бара? Ушаймы, юкмы? Белеп карайлар. Дальше күрсәтергә буламы? Бүтән якларга. Менә бу выступать иткән, чыгыш ясаган сердешләр төркемен быел гына эшләдек. Аның җитәкчесе Лидия Галишан, Харисова. Үзебез күрмәкләр тектердек. Барып материалын астыннан алдык Харисовадан. Менә үзебезнең бер төгүче булды. Авылда гүзәл исемле кыз тегеп бирде. Шулай тырышып алганда мен клубка эшкә 2 ел баралар сәнне 2 ел эчендә булызны да ремонтладык, Аллага шөкер. Тырышып кергән эшләргә инде, менә шулай ярый молодцы. Ирләре нә рәхмәт итмәләр. Каршы килмәйләр. Тырышырдан менә шулай диләр, менә күпмәләрнең апаларның бетәләре бар. Алардан бик күп нәмә зависит итә. Рәхмәт аларга зур итеп, күп итеп, шулай эшләргә яссын. Чыгышыбызны дәвам итәбез дип уйлыйм. Кызларыбызны хәлалды. Тагы да каршы алыгыз. Mutlu ana falan okuyor. Bir yerlama yollayın var. Yaş vakıtlarını iskatçılar olmayı. Bana yollarına isap yok öyle. Tanışlarını okuyorsunlar. Ziyadinov Ayдар Kamalov kızı Ayдар olmayı. Ana şu var da benim da var tanışlar. Selam edersiniz. Bana şunu beğenmeye iskrak yorma. Ne olur? Ras. Ras. Bersinda, size koşak gibi ya.
Çalgana yüreğime gitti, uzilerge paramı. Çalgana yüreğime gitti, uzilerge paramı. Uzilerge paramı. Tanıdın mı? Bu taştan parayla hopula bana boğaz akılmanda. Eder bundan yana vursa. Yanıma kirali, sevlerim bileni. Kanları yanımdan suluşan, çağıma yakınlara, dilini kararına, sildiyen yanımdan çalışır. Çağıma yakınlara, dilini kararına, sildiyen yanımdan çalışır. Bana kış sayrası, sayrası. Hislerim esra şahırım. Kukulerim kılarım, dilekçe sardılar. İngilizler yaşlıyım sanmada. Kukulerim kılarım, dilekçe sardılar. İngilizler yaşlıyım sanmada. İngilizler yaşlıyım sanmada. Tokatane sarılır, bu kararı sayrama. Sislerine yarsılar, şahılar. Sağ başımların, kuyuları, sayrası yaşlıyım tanrılar. Sağ başımların, kuyuları, sayrası yaşlıyım tanrılar. Sağ başımların, kuyuları, sayrası yaşlıyım tanrılar. Sayrası yaşlıyım tanrılar. Şapşak kuze bağırdı, kışkı alem kaşşaka. Valla pakilin hullerde, falanın diyen şaşaka. Sipap diyen şaşarla, ben şaşkarlar edilir. Şaşkarlar kırarlar, sinurlar kirle takardı. Sipap diyen şaşarla, ben şaşkarlar edilir. Şaşkarlar yürarlar, sinurlar kirle takardı.
Sağlığınız dostlar, biz gidəbiz, otlarımız indi jigilgən, sağlığımız sizge gelip dursun, irten isken nazlı jil bilen. Bir-birimizni ko'rib to'yolmadik, söylashasiz so'zlar ko'p qoldi. Sizning bilan ko'zni ko'zga tikib, ottirasa edi tonglarni. Tağlar bilen tağlar uçraşmıylar, kişi bilen kişi uçraşar. Bir-birimizni ko'rib uçraşmasak, uçraşırız әле жер аша. Bir-birimiz bilan uchrashib, ko'rishib, qanday bilishib kerak do'stlar. Tuğan ağlımızda tuğan ligizini unutmuşa, bəxtli bo'lib, mol turmuşda yaşayıp, kelesi uchrashuvlarga qadar sağ olun. Hayırlı gün. Baksak, üzerçen nere? Mine biz Orbaş Çişmə halkı yazılganmız indi. Nuşlay bolsa mine kelgen kişiler varsa da şu vaqtda quvonib kelganlarini, sizning shunday energiyangizga shoqlanib, mine pul sabab turdi. Mine shunday Matур konsert nomerlari azalagansiz, nomerga bütün kompyuterdagi barcha yerine jitkirib ishlangan, mine sinabda birinchi o'g'il chiqqansiz ekanda, biz sizga bishlik qo'yamiz. Endi shulayman. Bunday Matур konsertlarimizdan boshqa o'ldirasiz esasangiz, конечно, kishi hozirgi Zayovlar anasın bilemezsiniz, dedashlar aktar может. Nurları sizin şurada yaxşı konsert bo'lganini bilmaylardir. Şuna göre, вот eshitsalar, mine biz aytamiz kurshovlarga hozir baksaklar kelsa, siz davayki borasiz. Ufalar chetdan tursin deb aytamiz biz. Sanabda mine bu bitindagi teginden biri, bundan birine zıyılgan kaset numarlar tugul, kostyumlar da tigilgan, ish garmonistigizda qilib tura, o'zingizda borigizda mine bütün bir shunday kollektivsiz. Mine oldagi shunday meropiyatiyalar sizning ko'p bo'lsin. Ovullarda da chiqish etsangiz, mine o'zingizning energiyangizni to'g'ri yo'lga solgansiz. Mine tik
Ятмысыз, менә кышкыларын битендә күпме вакытлар бар, телевизор алдында, диванда ята торган вакытлар дигән, сез менә ул вакытны тиешле русларга салгансыз. Шулай дәвам итегез. Чишмә халкы исеменнән сезгә зур рәхмәт һәм иҗади уңышлар. Рәхмәт сезгә. Менә телевизорда менә Ришат менә шундый яхшы итеп яхшы матур коллектив белән безгә килгән өчен шуннан хәзер мондый традицияләр авылдан авылга йөрү беткән. Хасим абый заманында бар иде, ул хәзер 10 еллап, 15 еллап безнең якта булган иде. Мулай менә ана шундый иске традицияларга яңырткач, менә шулай безнең авылга онытмыйча гына юлда икенчесендә күбрәк җәбез урам буена эдәгендә төзегән яңгыр йөреп булса да онытмыйча гына менә шулай кунакка килеп йөргән концертыгыз бик көндә булды. Тисмаларга ушадымы? Ушады диде. Сәләмә, менә бик ушады. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Аның күпме репетициягә күпме кова дисем аның битеше зур менә башында әйтәндә яткан кешегенә белә сезгә Йосыф Ришат әйткән музыкларыгызга музыкларны да зур рәхмәт. Бу музыкларга рәхмәт генә түгел, һәйкәл куярлы бу музыкларга. Күп мөселман матур кызлар, ката кызлар монда йөргән өчен. Шундый алкаларда күп миталын бергән өчен. Шулай бик зур рәхмәт. Тагын ул битәбезнең авылга килеп йөргән. Рәхмәткә тагын өстәгән фактор олар матур концертка күрсәтүләр, алар яхшы эшчеләр дә. Алар менә мал саны буенча мәсьәләндә. Алар күп мал карыйлар, алар курт карыйлар. Шундый уңганлар алар. Алар былтыр кылт иттереп, җыелышып шул программа ППМ батала инде катнашып биткән генә клуб кебек иде менә бу семинар булды инде. Шулардан курсак эшләп куйдылар. Менә бүгенге көндә алар менә шундый эшләрне бердәм алып баралар һәм результаты күренеп тора инде. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Әле без шымара гына башладык анда тагы килербез. Рәхмәт килүегез өчен. Безнең белән Нурмөхәмәтов Чишмәләрнең үзләрен көтәбез инде. Кара каршы, давайте, шундай. Коллекторлар көтеп алабыз, балаларны турышларбыз. Рәхмәт килүегез өчен барыгызга да. Яшәп таза бәхетләр генә булсын. Гөмеремне санамашы минем елларымны тыныш кына кадерен белеп кенә үзем үтим язган юлларны шикләмәшкә күк гөмеремне санамашы минем елларымны тыныш кына кадерен белеп кенә үзем үтим язган юлларны шикләмәшкә күк гөмеремне саташтырма насыйп елларымны саташтырма буташтырма башны җырлап уйлыйм әле кырларына шикләмәшкә күк гөмеремне саташтырма насыйп елларымны саташтырма буташтырма башны җырлап уйлыйм әле кырларына шикләмәшкә күк гөмеремне язмыш дәфтәремне сине күрмисең горур гына бик белдекле булып һаман бер үк киең килисең шикләмәшкә күк гөмеремне язмыш дәфтәремне сине күрмисең горур гына бик белдекле булып һаман бер үк киең килисең шикләмәшкә күк гөмеремне саташтырма насыйп елларымны
күк гомеремне, үзем языйм яшәү елларымны. Кояш каршылыймын һәр иртәдә, каршылыймын сузып кулларым. Шикләмәшеккә күк гомеремне, үзем языйм яшәү елларымны. Кояш каршылыймын һәр иртәдә, каршылыймын сузып кулларым. Шикләмәшеккә күк гомеремне, саташтырма насыйп елларымны. Саташтырма, буташтырма башны, җырлап уйлыйм әле кырларына. Шикләмәшеккә күк гомеремне, саташтырма насыйп елларымны. Саташтырма, буташтырма башны, җырлап уйлыйм әле кырларына. Җырлап узыйм әле кырларына. Сиңме, ей дускайым әйтеле, назан, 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 наза киңе куйып, сөйгән ярымында түгел шуңа күңелем бөйеп. Яңгыр ява, сыйпәләп, сөйгән ярым тәбәнең булгач үзем үбәм шүгәлеп. Наза, наза, наза гөлләре белән, бәхетлеләр өйләрендә сөйгән ярлары белән. Наза, наза, наза кара бәлтәле, сөясеңме, сөймисеңме, ей дускайым әйтәле. Назан, наза, наза, наза киңе куйып, сөйгән ярымында түгел шуңа күңелем бөйеп. Наза, наза, наза гөлләре белән, бәхетлеләр өйләрендә сөйгән ярлары белән.